Devam etamiz. Hem ekranlar oldina eski Kolatka bistesinde g'amir etişi hürmetli yaqtaşыбыз Shafiyeva G'aliya Rashid kızın chaqirib alam. Bugün ol özünün 55 yaşlık motor yubileyli tuğan günün qarşılay. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны Иске Кolatka үзәк хастаханәсенең элеккеге йыгышлы авырулар бүлеге хезмәттәшләре котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген хөрмәтле хезмәттәшебез иңне-иңгә озак еллар бергә куеп эшләгән якын дустыбызның бик матур юбилее. Г'aliya Rashidовна ул бишлеләргә лаек кеше. Ул бик җаваплы, җитди килеш үз эшенә караган белгеч. Намуслы килеш хезмәт итүче шәфкать туташы. Бүгенге көндә ул процедурный кабинетта хезмәт итә. Үз һөнәрен ул белеп сайлаган. Чөнки аның төсле аз сүзле, киң күңелле, олы йөрәкле кешеләр эшләргә тиештер халык сәламәтлеге сагында безнеңчә. Ул гаиләсендә дә бик уңган хуҗабикә, сөекле хатын, Газизәни һәм бик кадерле әбекәй булып яши. Аның кулыннан килмәгән эше дә юк дигәндәй, аш-суга да, пөхтәлек булдырырга да бик уңган ул. Үзенең тырышлыгы белән бар ирешелгәннәренең җимешләрен татыр вакыт җитте. Хөрмәтле хезмәттәшебез, чын күңелдән сине шундый матур юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа исәнлек, саулык, гаилә тынычлыгы, эшеңдә уңышлар телибез. Әле тагын озак еллар бер-беребезгә терәк булып хезмәт итик. Әлеге юбилеең сиңа санап бетергесез бәхет һәм шатлык китерсен иде. Гомердә дә кайгы хәсрәтләргә юлыкма. 55 яшь күп түгел ул, гомернең тик уртасы. Жүләр яшьлек дигәненең иң дә матур ноктасы. Хезмәттәшебезгә бүген 2 бишлене куйдык. Шуңа күрә аны котлап бәхет теләргә булдык. Ак халатың килешеп тора наз тулы йөрәгеңә. Бирсен Ходай җитәрлек ул бәхетләрең үзенә. Алтындай бала оныгың, ышанышың янәшә. Шушы килеш дуслар белән 100 яшькә кадәр яшә. Хөрмәтле Г'aliya Rashidовна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Хезмәттәшләрегезнең музыкаль бүләгендә кабул итегез. Бәхетле булып яшәгез. Димәк, ул бүген без арабызда. Кайда гына йөрүсәк тә, тормышта дуслар кирәк. Танышлар бик күп булса да, чын дуслар була сирәк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Яшәү көчен кыен чакта, чын дуслар гына бирә. Бар яхшы дуслар гына синең хәлеңне белә. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Чын дуслар өчен кадерле алкышлар. Бергә булыйк, бердән булыйк, җырлап яшик дусларым. Сезнең белән бик күңелле булыр гомер юлларым. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Кайгыда да,
Шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Дуслардан була бүләк.